var temli bulsun için, dünya yemli bulsun için, eli girek, dünya yemli bulsun için, eli girek. Әни кирәк җырының сүзләрен Татарстанның халык шагыйре Роберт Миңнуллин язган. Музыка авторы, композитор, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Мәсгудә Шәмсетдинова. Әлеге җырны халыкка танытучы җырчы Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Клара Хәйретдинова. Әни кирәк җырының тарихы узган гасырның 80нче елларына барып тоташа. Аны ул вакытта Татарстанның бердән-бер булган дәүләт телевидениесендә язалар. Вакытны кирегә борып булмаса да, әлеге вакыйгада катнашучылар белән хатирәләрне яңартыйк. Нинди тапшыру икәнен хәтерләмим. Ул тапшыру 8 мартка багышланган иде. Һәм шунда безгә бик срочно гына җыр кирәк булды. Бала әниләр турында җыр. Инде Гөлшат апаның җыры һәр тапшыруда кабатлана иде. Без сөйләштек тә редакциядә менә яңа җыр яздырырга. Һәм шул вакытта мәрхүм Роберт Миңнуллин безнең баш редактор иде, художество редакциясының. Әминә апа киткәннән соң. Һәм менә әни турында бер җыр язып бирегез әле, дидек инде. Ул аны 2 сәгатьтә язып кертте. 2 сәгать буквально менә. Шуннан соң композитор 2 язарга кирәк. Мәсгудәгә җигердек. Мәсгудәне бикләп куйдык редакциядә. Һәм карауллап тордык, кеше кермәсен, тизрәк язсын. Чөнки иртәгә инде тапшыру язарга кирәк. Җыры юк әле. Шуннан соң Мәсгудә язып бирде. Башкаручы кирәк. Интернатка йөгердек. Интернаттан менә бу малай, менә хәтерем ялгышмаса, әллә фәни исемле иде ул. Хәзер әйтә алмыйм. Ничектер бик матур, зәңгәр күзле, шундый тупыртап торган, түгәрәк битле, бик тере малай иде ул. Аны йөгереп алып чыктык, менә җырлаучыны дип шуны тәкъдим иттеләр. Һәм ул бер көн эчендә шушы көйне өйрәнеп, сүзләрен ятлап кирде. Хәзер анда башка кызлар да бар иде, интернатка тапшырды, интернаттан тапшыруга кергән. Без өйрәтәбез инде бу малайны. Менә син шулай җырла, әниеңне яратасыңмы? Яратам. Менә әниеңне яратканың йөзеңә чыксын, дибез инде. Bütün gövdəngə çıxsın, yılmayıb dur, жилкәләреңə qurma, матур иттереп бас, өйрәтәбез моны. Җыр турында сөйләшү өчен Америка кыйтгасының Сиэтл шәһәрендә яшәүче Мәсгудә ханым Шәмсетдинова белән телефон аша элемтәгә кердек. Галош киеп, татар авылларының язгы көзге пычрагын йөреп, фольклор җыйган идем. Шуларны тәртипкә китерәм. Тик ятырга вакыт юк дип башлады сүзен Мәсгудә Ислам кызы Шаяр Укатыш. Ул вакыт бездә төнге сәгать 12, ә Америка халкы эшкә керешкән чак. Мәсгудә ханым бәетләр, мөнәҗәтләр, татар халык җырларын эшкәртеп, үз сайтына урнаштырып бара. Tatars.com сайты 3 телдә. Кызыксынучылар өчен халкыбызның фольклор байлыгы. Әни кирәк җырының музыка язылу тарихын Мәсгудә ханым видео язма аша җиткерде. Редакцияда фортепиано булгач, бик җиңел язылды. Җиңел инде аның Роберт Миңнуллинның бөтен шигъриятының бик музыкаль, аның бик күп аның белән балалар өчен җырлар язды. Һәм ул җырны яздык. Рәсимә икенче хәзер ул татар гимназиясе дип атала. Икенче татар гимназиясе. Ул интернат иде. Интернатка барып бер бала тапкан. Җырлады бу. Җырлады. Бөтенесе бик матур чыкты ул аның башкаруында җыр. Соңыннан беләбез. Кызлар килде дә, ey апа, аның әнисе юк бит. Һәм шуннан без инде барып гафу үтендек ул малайдан. Гаилә белән декабристовта яшидек. Ул декабристовта мин ул баланы интернаттан алып килеп, шәйләп, кунаклап, сөйләшеп, шулай дуслашып киттек. Һәм бер заман мин дә юкка чыктым, ул да юкка чыкты. Bir zaman o редакцияга, мені редакцияда айталар, сенедер бір егет іздейді.
Карасам, бер матур гына бик ыспай егет мен әйтә, ул әйтә төсмерлисезме Мәсгүдә апа? Мин әйтәм төсмерлим, әмма исемдә түгел. Мен әйтәм исемдә, нимдә, исемегез. Ул әйтә мин сезнең әни кирәк дигән җырыгызны беренче җырладым. Ул хәзер бик популяр җыр. Мин сезгә рәхмәт әйтергә килдем. Хәзер инде минем бизнесым бар, минем тормышым бик матур. Рәхмәт әйтергә килдем. Мин инде аңа рәхмәт, ул миңа рәхмәт. Шулай әйтешә. Тагын менә югалыштык. Мин монда Америкада, ул инде мин аңа ышанам. Ул баланың егет ир кешенеңдер инде. Бик тормышы бик матурдыр. Бәлки безнең тапшыруны күреп, әни кирәк җырын беренче булып җырлаган бала да хәбәргә чыгар. Бик күрәсем килә шуны ди Рәсимә Сибгатуллина, әниләрчә кайгыртып. Мен бик санам инде шәшеннән сөйрәп, үзен-үзе кеше иткән баладыр бу дип. Менә шулай дип уйлыйм мин аны. Әҗерне тамашачыга ишеттерүче Клара Әкрәм кызы белән Биектау районының Инсә авылында очраштык. Ул анда йорт, мунчалар җиткезеп куйган, җәннәт бакчасы бу минем дип каршы алды. Мәсгүдә белән безнең элемтә нык иде ул вакытта. Аннан соң инде ничектер җыр турында менә без бит гел радиода очрашадык. Анда композитор да киләдер, язучы да киләдер, шагыйрь да киләдер. Менә шунда очрашкан вакытта кемне дә булса очратасың. Менә шундый очрашулар күп булды инде ул вакытта. Рөстәм аби белән дә андай очрашып, аның белән дә язылырга туры килде, үзе белән. Аннан соң Фәсил абыйлар, менә кем, аннан соң язучылар, композиторлар бүлегенә дә җырлыйдыр, аларның союзларында. Анда безгә җырны тәкъдим итәләр, аларның очрашулар буладыр, инде лекторик концертлар буладыр, композиторлар белән, шагыйрьләр белән. Шуңа күрә элемтә безнең җырчы, сөйләүче, композитор бик нык иде. Менә ничектер Мәсгүдәнең бер шундый тәкъдиме булды да, biz аны Мөнирә белән радиода башта тыңладык, Мәсгүдәдә анда иде, яздырга булдык бу җырны. Аның сүзләре әзрәк тенә теге кечерәк балаларга туры килә, бер куплеты, мин асын төшереп калдырдым. Әни кирәк дип, менә шуннан соң оркестрын табып, аранжировкасын ясатып, шулайтып мин ул җырны яздырдым. Мин аны теге артык популяр булды дип уйламадым. Аннан соң ул инде минем башкаруда гына булып чыкты ул. Аны телевидениедә менә теге ятим балаларга багышланган тапшыруларда аны кертә башладылар. Шушы җыр белән менә шушы тапшыруны башлап җибәрәләр иде. Рәсимәгә, Кларага, Роберт Миннуллинга, үземә рәхмәт. Тагын да матур җырлар язарга язсын һәм матур җырларны җырларга мөмкинчелек булсын. Әни кирәк җыры ул беренче карашка бик гади, ләкин сүзләре тирән мәгънәле. Клара Хайретдинова төшереп калдырган куплетта җил яңгырдан саклар өчен, усаллардан яклар өчен әни кирәк дигән юллар да бар. Дөрестән дә нинди генә яшьтә булсак та, әниләр безне гомере буе кайгыртып яши. Роберт Миннуллинның әниләр турында язган һәр шигыре җыр булып киткәннәре дә моңа дәлил. Кайдыр кунакка туры килдем дә, миңа сырыйлар әни кирәк җырлагыз әле дип. Инде анда күптән җырламаган, радиода язылгандай да яшәк вакытта җырлап җырды. Сүзләрне оныттым мин әйтеп. Анасы бит аккомпанементы да кирәк бит әле. Аларга барып та кунакта булса да алып җырлап булмый бит инде. Менә шундый булды. Мин ул җырны яратам, чыннан да ул күп кешеләргә күңеленә барып җитте бугай ул җыр. Матур җырларның берсе. Аннан соң мин җырларны бик узак кына күңелемдә җиртеп кенә, аннан соң гына языладыр радиода. Теге бүген ишеттем дә, кемнәндер алдым да, тизә яздырым дигән андай нәрсә юк иде. Менә үзем директә уздырып, бик узак кына сүзләренә, эчтәлегенә кирип, шул вакыттан соң гына радиога барып языладыр. Менә шул җырларның берсе шушы әни кирәк булып чыкты бу. Yıkıp atamı
шуар тәмле булсын өчен, дөнья ямьле булсын өчен, әни кирәк, дөнья ямьле булсын өчен, әни кирәк. Güller çeşek atsın üçün, bәхет şadlık artsın üçün, әни кирәк, иң кадерле кеше җирдә, әни димәк. Иң кадерле кеше җирдә, әни димәк. Әни кирәк җыры бакча балалары, мәктәп укучылары башкаруында да төрле бәйрәм бәйгеләрдә еш яңгырый. Ләкин халык күңеленә ул Клара Хәйретдинова башкаруында кирип калган.